Айгөл Әхмәтғалиева. Баланнарда бал тәме. Күз алдымнан ниндидер шәүлә шуышып үткәндәй булды. Карачкыга кидерелгәндәй иңсәләре изүе салынып төшкән иске халат, шыр сөяк кенә булган нәп-нәзек ике беләк, кып-кыска итеп кистерелгән шал чәч, ап-пак йөздә утырып калган очлы борын, буш карашлы зур күзләр һәм аш яңак. Күреп алган мизгелемдә котым очып арткарак чигендем дә аркам белән стенага йылыштым. Ул минем каршымнан югалырга ашыкмады. Киресенчә, нәкъ минем шикелле бөкрәя төшеп стенага сөялде. Мин аңа керфек астыннан гына күз ташладым. Шул мәлдә хәлсез тавыш белән ахылдап куйдым. Шәүлә дә нәкъ шул рәвешле миңа карап тора иде. Аякларымны келәмнән шуыштыра атлап, олы көзге янына ук килеп җиткәнмен икән. Кеше куркытырлык котсыз кыяфәттәге Шәүлә дә җиде ятныкы түгел, минеке, көзгедәге минем чагылышым иде. Үз көчсезлегемне шулай якыннан тәүге тапкыр күрүем иде. Гаҗәп. Бу юлы идәнгә сыгылып төшмәдем. Бармакларымны кыймылдатып, көзгедәге чәч керфекләремә, шәмәхәт өстәге кипкән иреннәремә кагылып үттем. Я Хода! Минме соң бу? Шигә буенда берәр ак юл күренсә, шунда ук кынага буяп, карап кына торган чәчләремне болай чал басарлык булгач, бер-ике атна гына иркәләнеп ятмаганмын димәк. Әни, көзгедә киленем Раиләнең миннән битәр куркынган йөзе пәйда булды. Ишекне ачып, урамнан гына кайтып кереше ахыры. Өстендә сөтле чәй төсендәге кыска пәлтә, чәч бөдрәләре ак биреты астына яшеренгән, кулындагы ап-пак перчаткасында салырга өлгермәгән. Пәлтә, перчатка, тышта чәчәкле җәй лабаса, мәмрәп җир җиләге пешкән, берлегәнгә төс куна башлаган җәй уртасы. Раилә үз башын салмаган килеш мине билемнән кычып алды. Ни өчендер керфек очларына яшь бәреп чыкты. Кибеттән җилдертеп кенә он алып керәм дип чыгып китсәм, 10 минут үтмәгәндер, әни, ничекләр тордың? Ул мине кычкан килеш әкрен генә киң диваныма утыртты. Читкә тибәрелгән кершәндәй ак юрганны ипләп кенә аяк өстемә алып япты. Минем күзем диван башында торган челтәр җәймәле түгәрәк өстәлгә, аны тутырган дару шешәләренә төште. Исәпсез-хисапсыз төймәләрнең берсен кулыма алып карадым. Исемен укып, мин аның антидепрессант икәнен аңладым. Кире куйдым. Яктылыкны каплап тартылган калын коңгырт пәрдәгә күз салдым. Раилә мине карашымнан аңларга өйрәнеп беткән. Сикереп тә торды, пәрдәне җыерып, каптырма белән эләктереп тә куйды. Тәрәзә төбендә кырпач кар иде. Мин соңгы тапкыр хәтерләгәндә, йөзләре алсулана гына башлаган баланнар инде капка буенда мәрҗән булып янып утыралар. Күрче, яфракларын ачы җилләр өзгәләп тузгытып, аяк асларына келәм итеп түшәп бетерсә дә, балан җимеше утлы куз булып балкый. Әни, әллә соң мендәргә сөяләсеңме? Булай кинәт кенә. Киленемнең кайгыртучан тавышын кискенрәк бүлдерүемне үзем дә абайладым. Җитәр, дидем баягы кебек тонык итеп. Тәндә җан бар икән бит әле. Кызым, өйдә кына бар микән? Чәч буяп алсак. Раиләнең җеп кенә калдырып йолкынган кашлары югары чөелде. Ул мине үз акылында түгел дип уйлап алды ахры. Зәңгәр төймә кебек күзләрендә сага юбарлыкка килде. Уйлар да, ничә ай буе ятакта тере мәет булып яткан кайнанасы кул аягын көчкә кыймылдаткан шәйгә чәч буяу турында сүз катсын да. Әмир кайтып керсә, коты очар. Мин булдыра алганча елмаерга тырыштым. Курыкма, кызым. Булай булгач, җир җимертеп яшим әле мин. Шулай диюем Раиләнең шикләрен таратты булса кирәк. Ул атлы йөгерә ванна бүлмәсендә нидер кыштырдатты, нәрсәнедер төшереп җибәрде. Мин аның курку катыш каушавын, үз хәрәкәтләренә хисап бирмәвен, акылыннан битәр ниндидер йөгәнсез хискә буйсынуын стеналар ашада күреп тора идем.